Хамагыз Гали Галиш. О, кустым, рахмет. Нисек хәлләрең? Аллага шükür, heybet. Шунан, үзеңә бер ай катын-кыз таптыңмы, юкмы? Таптым, малай, таптым. Мына дигән бисәгә таап алдым бит үзем. Котлайым. Малай, heybet, малай, түшәктәле, малай, каләмәт. О, уңган икәнең ай, уңганһың. Каләмәт инде, малай, heybet. Ул тегеләр бу хәзер бер ай бит инде, бер ай сәсрәйбез без шуның менән. Ә нишләп өйләнмәйең һуң? Булмай. Ул бит уже кияү дә. Хәзер бүген дә бара эштән һуң осрашабыз әле. Сәсрәйбез, малай. Ну ярар, уңыштар һиңә. Рәхмәт, Гали Галиш, рәхмәт. Әй, матурым. Нисек инде хәзер һин бит бер ай буена эштән һуң калып эшләйһең. Ну ярар инде, ярар. Бер ай эштән һуң калып эшлә.